Ятим закон. Парламентта бүген закон туды. Баһадирдай булып дөньяга. Алкышлардан түшәмнәр дерелти. Секретарь кыз беркетмә яза. Китте атлап закон. Шундый горур. Күкрәге киң, башы югары, ишек тупсасыннан узган иде, кинәт кенә күздән югалды. Тыны чыккан, резин курчак сыман, сузылган да яткан ул җиргә. Өстендәге өр-яңа күлмәге талгын гына җилферди җилдә, кешеләр үтә мескен дия-дия. Шулай дими нәрсә диясең? Илдә күпме ятим закон ауный, таба алмыйча үзенең иясен. Балалар бакчасында шигырь бәйрәме. Беренче бала. Безнең авыл. Рәчәй бит ул зур авыл, төрле хәлләр була ул. Бөтенебезгә җитәрлек самогонын куа ул. Беркөн исергәч Иван, җанда калмаган иман, чәчән гаиләсенә кереп, күпләрнең җанын кыйган. Чәчән дә тик тормаган, бәргәләгән дә орган, Шамил басай бер сылагач, айнып киткән, ди Иван. Икенче бала. Олы бәйрәм. Бүген бездә олы бәйрәм. Йөзе көләч һәркемнең. Татарстан бәйрәм итә сувенир итет көнен. Өченче бала. Минем әти. Минем әти, эштән кайткач, юына, чәчен тарый, олы диванга кырын ятып, теликтан Вестик карый. Вестик башлангач, иң башта бик күпләп атлар чаба, Рәчәй абзарын җимереп, кача Иреккә таба. Хе-хе-хе-хе!